Selam dostum, yemli yaz ayları mübarek olsun. Әйе, кемгәдер ул мөбарәк, кемгәдер яхшы кәеф, күтәренке рух алып килә, кемгәдер бераз уңышсызлык елмая. Соң olmaz, ул бит инде бәхет кышы кайчагында көн сан елмаймы. Дөрес. Шундый көннәрдә буладыр. Дөрес, бәхет кеше кайбер кешеләргә гомумән елмаймый, ә менә кайбер кешеләргә көн дә елмая. Минемчә, бүгенге безнең дусларыбызга бәхет кышы елмайган, чөнки Эфирда яшьләр тукталышы. Сәлам. Син бу әйбердә килешәсең минем белән, дибәк. Сәлам. Достым, мөгаен үзеңнең дә игътибар иткәнең бардыр. Кемнәргәдер әллә кояш яктыра кыяна, әллә янәшәләрендә кешеләр яхшырак әлегә. Әмма шуннан да бәхет кышы һәр вакыт аларның янәшәләрендә була. Тик һәр вакытта онтырга кирәкми, чөнки 50% Ходай Тәгаләм булса, 50% барыбер кешенең үзеннән тора шул алмас. Дөрес, ләкин шундый кешеләр бар, достым, әгәр дә аларны менә суга атсаң да алар судан коры чыгалар һәм кулларына берничә алтын балык эләктерәләр. Әллә син шундый кешеләрне беләсең? Беләм, ләкин ул кеше мин түгел, кызганычка каршы. Киләсе сюжетыбыз геройлары. Нәҗип ага, бөтен татар Дулкыннар, дулкыннар, ник булай шаулыйсыз? Ярларга сугылып, сез нәрсә даулыйсыз? Дулкыннар, дулкыннар, сездәге дәрт безнең дәртләргә охшаган. Сездәге ашкыну, сездәге талпыну, нәкъ безнең ярсыган йөрәкнең ялкыны. Дулкыннар, дулкыннар. 2006 елдан башлап Татарстан Республикасының яшьләр эшләре, спорт һәм туризм министрлыгы Идел яшьләр үзәге республика күләм Дулкыннар бәйгесен оештыра башлады. Тиз арада фестиваль популярлык казанды, чөнки конкурсның ниятләре дә изге. Аның төп максаты балалар һәм яшүсмерләргә ватанга карата мәхәббәт, күренекле әдипләрнең тормышы һәм иҗаты үрнәгендә милли үзәң тәрбияләү. Гомуми чиратта конкурсның төп максаты ул Татарстанда яшәүче талантлы, сәләтле балаларны барлап, аларга шундый чыгыш ясау мөмкинлеге бирү һәм алар өчен иҗади үсеш өчен ал шартлар булдыру. Узган елларда бәйге Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Гөлшат Зайнашева, Фәнис Яруллин, Салих Сайдашев кебек татарның асыл шәхесләренә багышланып, аларның түгәрәк даталарына туры китерелеп үткәрелгән булса, быел исә конкурс татар халкының бөек композиторы Нәҗип Җиһановның тууына 100 ел тулуга багышлана. Чынлап та Нәҗип Җиһанов ул гаҗәеп татар халкы өчен, бөтен дөнья халкы өчен музыка сәнгатендә зур урын алган шәхес. Әлбәттә, ул якында композиторлар арасында кытыршылыклар булуы мөмкин, әмма ләкин гомумән илгә һәм гомумән кешелеккә хезмәт итү юлында Нәҗип абыйның хезмәте бик зур. Балаларның, яшьләрнең, мәктәп балаларының Нәҗип абыйга мөрәҗәгать итүе ул гаҗәеп шатландыра. Чөнки аның репертуарында бик сайларлык түгел. Чөнки һәрбер әсәрен һәркем дә башкара алмый. Дулкыннар бәйгесе вокал, нәфис сүз, оркестр һәм уен кораллары ансамбльләре, рәсем сәнгате номинацияләре буенча уздырыла. Бу елны конкурста 7 яшьтән алып 18 яшькә кадәрге 300 бала катнашты. Гран-прига нәфис сүз номинациясендә Казаннан Нияз Сабиров, вокал буенча Әтнәдән Фаил Сәфәров, оркестр һәм уен кораллары ансамбльләре номинациясендә Казан кызы Дарья Васильева лаек булдылар. Ә калган җиңүчеләрне һәм фестивальнең ничек үтүен син тиздән Яшь ТНВ каналында күрә алачаксың. Күзәтеп бар. Син беләсеңме, достым, бүгенге көндә иң бәхетле кеше булып, бәхет кышын һәр вакытта янәшәсендә тота торган кеше булып, нәкъ Хорватиядә яшәүче Франес Силак санала. Ни өчен дисеңме? Әлеге кеше лотерея билетына 600 мең фунт стерлинг алган. Күз алган кирәсеңме? 600 мең мен күз алмада китер алдым әлеге сумманы. Һәм дуслар, ул акча белән нәрсә эшләгән дип уйлыйсыз? Нәрсә дип уйлыйсың аны мисал өчен? Мәсәлән, ул Америкада, Лондонда, тагын Австралиядә, күп чит илләрдә күп итеп җир үзенә коттеджлар сатып алган. Юк.
Ул тоткан да әлеге акчаларны барлык туганнарына, танышларына өләшеп бетергән. Чөнки мин булай да үзенең хатыны белән бик бәхетле дип әйткән Франы. Менә шундый Димәк, аның хатыны татар кызы булгандыр инде. татар кыз янәшәсендә булган кешеләр барысы да бәхетле дип уйлыйсыңмы? Әлбәттә, әгәр дә янәшәңдә татар кызы икән, синнән дә бәхетлерәк кеше һәм синнән дә бәхетлерәк ир-ат юк дөньяда. Алай икән, татар кызы фестивалендә катнашучы барлык тамашачылар да дөньяның иң бәхетле кешеләре. 3-нче меңьеллыкның татар кызы ул нинди? Тыныч хылыклы, гади, сабыр туташмы? Әллә инде баскан урында ут чыгардай актив, заман белән тигез атлаучы, бер караудан гашыйк итүче асыл затмы? Бу сорауга Киров районы мәктәпләрендә белем алучы кызларның төгәл җавабы бар. Чөнки бүген алар барысы да татар кызы 2011 титулын яуларга омтыла. Әлбәттә, җиңүгә ышанам. Беренче рәттә буласым килә. Җиңү өчен бәлки үткен булырга кирәктер. Үзне иң яхшы яклардан гына күрсәтергә кирәк. Синдә андый сыйфатлар бармы? Әлбәттә, бар дип уйлыйм. Бу тәҗрибә минем бары тик матурлык өчен генә киелгән. Әмма ләкин мин үземне башка татар кызларыннан калган кыз дип санамыйм. Бу тәҗгә лаеклы дип аны көтеп калам. Татар кызы минемчә ул әйтик бер яктан да килгән, уңган булырга тиеш инде. Аны әйтеп кенә бетереп булмый. Әмма ләкин шул ук чиракта татар кызлары алар замана кызы да булырга тиеш дип уйлыйм мин. Алар һәр яктан килгән, заманча креатив тормышта да яшәргә тиешләр. Минемчә, бүгенге көндә бик актуаль ул чит телләр өйрәнү. Миңа калса, татар кызы ул татар телендә генә саф сөйләшү түгел, башка телләрдә дә иркен аралаша белергә тиеш дип уйлыйм. Менә шундый кыю ниятләр белән кызлар бәйгегә кереште. Ә бәйгеләр җитәрлек, иң элек дефиле, аннан үзең белән таныштыру. Эй, Ходаем, газиз Аллам, рәхмәт сиңа, сәламәтлек, камил акыл белән бүләкләгәнсең. Татар кызларына сөембикәләргә тиң шибәрлекне жәлләмәгәнсең. Быелгы бәйгегә яңалыклар да керми калмаган. Мәсәлән, жюри интеллектуаль конкурсны бетерү ягында икән. 18 мәктәптән 8 кызны калдырдык. Үзенчәлекле буларак быел инде шәһәр күләмендә дә йолалар кертелде. Татар халык йолаларына игътибар күбрәк бирелде һәм без аны беренче тур итеп уздырдык, аерым тур итеп. Кызлар өчен иң авыр конкурс булып йола бәйгесе булса, иң җиңеле сәләт дип исемләнгән сынау. Сәхнәгә гашыйк кызлар җыр биюгә бик оста булып чыкты. Узакка сузылган бәхәсләрдән соң дәрәҗәле жюри җиңүчене игълан итте. Бәйге җиңүчесе 4-нче гимназия укучысы Ландыш Нәсихова. Афәрин, котлыйбыз. Дустым, халыкта бик яхшы әйтем бар. Бәхет бар кешеләргә дә бер тигез елмая, әмма күп кешеләр әлеге мизгелне хәтта күрми, сизми калалар. Әйе, килер бер көн безнең урамда да кәнфит киягән КамАЗ үз арбасын бушатыр. Ләкин ул КамАЗның килеп җиткән көткәнче яхшы кәеф белән яшьләр тукталышын карыйтыр. Тулысынча килешәм. Бу дөньяда нинди генә биекләргә ирешсәк тә, уңышларыбызның башында укытучы торганын һәркем таный. Нәкъ менә алар үсеп килүче яшь буынны белем дөньясына алып керә, хәреф танырга, язарга, тәрбияле, әхлаклы булырга өйрәтә. Казан шәһәренең 19-нчы гимназиясендә бүгенге көндә нәкъ шушындый тәрбияле, белемле балалар укый. Русча укысалар да арасында татарча менә дигән аралашучы укучылар да аз түгел. Баксаң, гимназиянең яшь укытучыларының күбесе тәнәфесләрдә дә, дәресләрдә дә укучылары белән татарча аралаша икән. Яшь укытучылар дигәннән, әлеге гимназиядә укытучылык һөнәренә күп еллык хезмәт куйган тәҗрибәле укытучылардан тыш, яшь укытучылар да байтак. Төгәлрәк әйтсәк, биредә 35 яшь укытучы укучыларга белем биреп кенә калмый, аларның проблемаларын тыңлап, һәр вакытта да ярдәм кулын сузарга әзер тора. Алар яшь, тырыш, креатив. Ни өчен бу яшьләр үз киләчәк тормышларын укытучылык һөнәренә багышларга булдылар соң? Әйдәгез әле бу хакта үзләреннән сорыйк. Кичкенәдән беренче сыйныфка барганнан башлап ук минем укытучыларга хөрмәтем бик зур булды. Мин үземнең беренче укытучыма һәм башка укытучыларыма да гел сыкланып карый идем. Һәм аларның шундый булуларына таянып, мин үземә дә максат куйдым, укытучы булырга дигән максат һәм университет тәмамлап, шушы мәктәпкә укытырга килдем.
һәм монда эшләвем белән горурланам. Бер вакытта да үкенгәнем юк укытучы булганга. Чөнки балаларны бик яратам. Балаларым үземә хөрмәт белән карый һәм үзем куйган максатларга ирешеп барам бүгенгә хәтле Аллага шөкер. Шуңа күрә укытучы һөнәре минем өчен ул ирешелгән максат дип әйтергә мөмкин. Биредә бу гимназиядә мин 3нче елымны инде укытам, 3нче елымда эшлим. Бүгенге көндә безнең гимназиябездә яшь укытучылар бик күп. Ләкин мин 1нче елны килгәндә алар бик әз иде, барлык белән генә санарлык иде. Шуңа күрә минем сорауларым, бернинди сорауларым туса, мин әлбәттә өлкәнрәк укытучыларга мөрәҗәгать итәдер. Бүгенге көндә киресенчә алар безгә, ягъни яшь укытучыларга мөрәҗәгать итәләр. Бу күбесенчә компьютер белән, интернет белән бәйле сораулар. Һәм безнең арада яшь укытучылар һәм өлкән укытучылар арасында ниндидер бушлык, ниндидер дошманлык хисләре сизелми. Без бүгенге көндә матур гына бер-беребез белән аралашып, бер-беребезгә киңәшләр биреп, шулай матур гына яшибез. Безнең мәктәбездә 2 ел гына укытуга карамастан, минем Сингапур белән Таиландда да укыту тәҗрибәм бар. Гомумән, безнең мәктәпләр белән чагыштырганда, Таиланд белән Сингапурда укытучы булу зур мәртәбә санала һәм укытучыга бик зур хөрмәт күрсәтелә. Бүгенге көндә 21 гасыр балаларын гаҗәпләндерү бик үк җиңел эш түгел. 19 гимназиянең яшь мөгаллимнәре бу мәсьәләне ничегрәк хәл итәсең? Шундый мәкаль бар, кем арбасына утырасың, шуның җырын җырлыйсың дип. Менә инде әгәр дә без балалар янына килгәнбез икән, әгәр дә инде балаларның арбасына утырганбыз икән, бераз аларның сүзләренә дә кулак салырга, аларның телендә аларга мәгълүмат тә аңлатырга тиешбез. Әлбәттә, инде менә бу сорауга килгәндә, мин Артур Каримовичның җавабы белән килешәм. Ләкин кем арбасына утырып шуның җырын җырласаң да, җырын җырлыйбыз, аранжировкасын үзебез ясыйбыз дип әйтәсе килә. Түбән һәм әз хезмәт хакына карамастан укытучылыкка күп кеше килә башлады соңгы вакытта. Ләкин шул ук моментта укытучыны ниндидер хезмәт хакы үстерми дә, аны балалар үстерәләр. Чөнки бүгенге балалар, алар укытучыдан кайберләре күбрәк беләләр, алар заманы балалары һәм алар яңадан яңа чыккан технологияларны бик тиз өйрәнәләр. Һәм укытучыга хәзерге укытучыларга караганда алар аны тизрәк отып алалар, тизрәк практикада, күнекмәләрдә куллана башлыйлар. Шуның өчен, әгәр хәзерге укытучы бер генә планкада торса, бер генә дәрәҗәдә дәресләрен алып барса, ул үзеннән үзе китәчәк. Аның эшке ягыннан үсмәсә, ул аның дәресләре дә түбән дәрәҗәдә булачак. Һәм ул киләчәктә дә бу дәресләр белән яши алмаячак. Сабырлык, үҗәтлек, тырышлык, белем таләп итә торган һөнәр укытучы хезмәте. Ул һәр укучысының уңышына сөенеп, борчуын уртаклашып яши. Бу яшьләр укытучы дигән горур исемне йөртергә лаек. Афәрин аларга. Яз безнең тормышка яңа хисләр, иҗади яңалыклар һәм әлбәттә инде яңа презентациялар да алып килә. Эфирда музыкаль тукталыш һәм бүген бездә кунакта Илназ Гарипов. Сәлам, Илназ. Сәлам, Венера. Сәлам, кадерле тамашачылар. Барыгызга да күп сәламнарымны юллап калам. Яз көне менә син соң безгә Илназ Гарипов нинди яңалыклар алып килдең? Инде әлбәттә яз инде ул ниндидер яңарыш чоры, нәрсәдер анда эшлисе килә. Кояш карый күктән инде менә урамнарда чыгасы килә. Шундый яңалыклар күп булырга тиеш дип уйлыйм. Яз көне инде кыш буе җыеп яткан энергетиканы яз көне чыгарып чәчәсе килә. Инде шулай ук яңа җырлар иҗат ителде, яңа проектлар инде һәм иң төп вакыйга дип үземнең клипны атыйсы килә, яңа клип. Әлбәттә, яңа клипың турында күпләр ишетеп беләдер. Безгә инде хәзер күбрәк сөйләп китерсең, бәлки әз генә сереңне ачырсың нәрсә турында, әлеге клип һәм аның эштәлеге нидән гыйбарәт? Менә декабрь айларында без төшерә башлаган идек клипны, яңа клип, ул атала «Өнәремдә көткән хыялым» дип клипның эштәлегенә килгәндә, анда була бер художник, инде ул үзенең күз алдына китергән образын кагазга төшерә һәм ахырдан аны очрата тормыш юлында, ләкин инде шут кенә соңга калып очрата кызганча каршы. Ләкин әле клипның эштәлеге тәмамланмаган, Алла бирсә, инде без аның дәвамын да бәлки төшерербез. Идеяга килгәндә, идея авторы башта мин уйлап чыгардым художник образын. Менә шул идея белән Айдар Габдрахманов белән уртаклаштым. Инде ул без бер фикергә килеп,
инде ул минем дулкында эшли башлады дип әйтик инде. Без бергә иҗат итә башладык сценарийны, инде хисләнеп китеп төрләндердек, яңа чаралар кулландык, төрләндердек дип әйтергә мөмкин. Һәм менә безнең яшь команда менә бу эш белән тулысынча янып, шул эшне башкарып чыкты дип уйлыйм. Инде зур рәхмәтемне әлбәттә аларга белдерәм. Әмнә иҗатыңда тагын клиптан калган инде яңалыкларың бар, Илназ. Иҗатка килгәндә, инде көннән-көн без тик тормыйбыз, иҗат кешесе ул тик тора алмый гомумән, нәрсәдер иҗат итмәсә, инде аның күңеле кайдыр ашкына башлый. Инде җыелып килә, Алла бирсә, икенче альбомга җырларым. Инде беренче альбом чыккан иде, Яшьлек микән дип атала иде ул. 2009 елда чыккан иде. Хәзер уйлап торам, Алла боерган булса, менә җәйгә таба инде яз көне, майлар ахырында дөнья күрәчәк яңа альбомым. Анда инде күбрәк халыкчан җырлар керергә тиеш. Алла бирсә, инде беренче альбомда күбрәк яшьләргә булса, инде бу альбомны күбрәк олы яшьтәгеләргә, инде халыкчан җырлар күбрәк булыр дип уйлыйм. Илназ, белүемчә, күп кенә җырларыңны син үзең иҗат итәсең. Менә яз көне бигрәк тә инде иҗади кешеләр чоры диләр бит. Менә илһамны каян аласың син? Яз көндә күбрәк киләме, әллә ул гомумән ел фасылына бәйле түгелме? Ничегрәк бара әлеге процесс? Гомумән яз көне әлбәттә бәйле. Яз ничек бәйле булмасын инде ул. Чөнки ниндидер табигать уяна, табигать белән инде табигать кеше дә табигатька бәйле бит инде турыдан туры. Менә нәрсәдер иҗат итәсе килә, әйтәм бит, нәрсәдер селкенәсе килә, нәрсәдер уянасы килә, нәрсәдер уяндырасы килә эштә. Инде илһамга килгәндә ул бәлки яз моңа әзрәк тәэсир итәдер, бәлки итмидәдер. Менә шундый вакытлар анда инструмент каршында утырасың, ничектер үзеннән-үзе моңланып китәсең дә инде менә аны әйтеп тә бетереп булмый. Ниндидер эштән үзеннән-үзе нәрсәдер чыга башлый һәм аны әлбәттә инде менә тотып калырга кирәк шул мизгелне. Ниндидер мелодиялар килә башка, ниндидер кайбер вакыт шигырьләр килә башлый. Менә илһамны мин аны үзем шулайрак китерәм. Менә шулай иҗат ителә дә инде ул җырлар. Димәк, ел фасылы белән бәйле түгел. Юк, бәйле димәс идем. Илназ, сер түгел, күбесенчә син инде безнең яшь кызлар арасында аеруча популяр. Менә үзеңнең популярлыгыңны сизә башладыңмы һәм әгәр дә башлагансың икән, менә кайсы мизгелдә? Үземне теге мега популяр дип уйлыйм бер вакытта да, чөнки мега популяр дигән сүз әле минем өчен бик зур сүз ул. Ләкин теге алдалап әйтәсем килми, кызлар ягыннан игътибар бар, инде ул бик бәләкәй дә түгел. Инде нәрсә дип әйтәм, иҗат кешесенең ул бер илһамдыручы, бер илһам бирүче бер фактор булып тора. Шуңа күрә мин аңа сөенәм, инде иҗатымны хөрмәт итәләр икән, аларга бик зур рәхмәт. Инде кайбер вакыт хатларына, анда интернет хатларга җавап бирә алмыйм икән, зинһар ачуланмасыннар, чөнки физик яктан мөмкин түгел. Иҗатымны хөрмәт иткәннәр өчен мин аларның барысын да яратам әлбәттә. Инде алга таба, якын киләчәктә нәрсәләр белән сөендермәкче буласың безне, Илназ? Көн саен тырышабыз яңа җырлар куярга, яңа җырларны иҗат итәргә, җырлар яздырырга. Шулай ук алга таба инде алар татар дискотекалары, концертлар. Инде менә башыма фикер килә башлады, бәлки үземнең дә концертымны булдырырга дип. Менә шундый башта әзрәк кенә бер теге нәрсә дип әйтик инде, бер точка барлыкка килде. Әлбәттә, менә кем белә, кадерле дуслар, бәлки үземнең концертларга да чакырга языр, Алла бирсә, тиздән. Уңышлар сиңа. Бик зур рәхмәт. Шундый матур төсләргә чорналып, төшләремә минем керәсең. Шын барлыкта сине күргәнем юк, өннәремдә килә күрәсең. Шын барлыкта сине күргәнем юк, өннәремдә килә күрәсең. Син чорналган төсләр юк дөньяда, төшләремдә күреп
табасын килә бу янам төшләремдә генә сыклананда бик табасын килеп уянам йөрәгемә илаһи көч бирә төшләремә тагын керәлә сине генә эзләвенә бәләп шын барлык дөньяма киләлә киләлә Төшләрендә генә күргәндә дә мин җанымда бәхет тоямам татлы ялым бит син йөрәгемә өннәремдә көткән хыялым татлы ялым бит син йөрәгемә өннәремдә көткән хыялым Мин бәхетсез, миңа бер кайчан да бәхет кышы елмаймый. Кояш мине бер кайчан да җылытмый, миңа һәрвакыт салкын. Һәм тормышта кояш ул юк, һәрвакытта аны болытлар барыбер каплаячак, һәм барысы да начар булачак. Дөрес. Әлбәттә, дустым, алай дип утырырга җиңелрәк инде, әмма торып, бераз гына селкенеп эшкә алынырга, менә монысына инде ихтыяр кеше кирәк. Путин абыебыз әйтмешли, везет тому, кто везет дип әйткән ди. Тырышкан ташка кадак кагар. Һәрвакыт күтәренке кәефле булырга кирәк. Әйе, дустым, без сиңа бу эшләрдә бар тик уңышлар гына теләп калабыз. Ярты сәгать дәвамында синең белән без идек. Һәрвакыт бәхет кышы елмаеп торган Венера Һәм аны нәкъ шулай яратучы, һәм аны шулай ук яратучы Алмаз иде. киләсе очрашуларга кадәр сау бул, дустым. Сау бул, бәхетле бул.